Сезесезме вазгыятны? Киеринкелек, Facebookка кирсең киеринкелек. Хәзер бүтенегез миңа шулай усал итеп карый. Сизәм аны кемдер елмая. Махсус шуның өчен әйтәм, бик күптән бу турда уйлап йөрим. Безгә әзрәк иркенәергә кирәк. Менә карагыз башка милләтләргә. Алар бит һаман утырмыйлар уйлап, ничек рус телен саклап калырга, ничек яһүд телен саклап калырга, ничек. Алар иркен. Алар иркен иҗат итәләр. Дөнья күләм ниндидер эзләнешләр алып баралар. Эзлиләр, ялгышалар, мондаларны сүгәләр, тагы алга таба эзлиләр, ниндидер тупикка килеп керәләр. Тупикка килеп кергән кешенең дә кешелек өчен бик зур файдасы була, чөнки арттан килгәннәргә ул кышкыра: "Монда бармагыз, монда бернинди кызык әйбер дә юк, башка юл белән китегез." Бу да бик зур файда. Ә без утырабыз менә, кичерегез мине, шушы түбәтәй кигән 4 хәрәкәттән торган биюгә тотынганбыз да без. Анда берничә җырга тотынганбыз да без, берничә гармонга нигә тотынганбыз да, шуны җибәрергә куркабыз. Һәм без бик киеренке. Сизәсезме? Сизәсезме вазгыятны? Киеренкелек, Facebookка кирсәң киеренкелек, бөтен кешенең кашы җыерылган, бөтен кеше җылмаек. Иркенәйек, тирән бер сулыш алыйк. Биек эзләник, ялгышыйк. Беләсезме, бу иркенлек ниндидер корбан таләп итә. Бәлки без ялгышабыздыр. Ләкин бу да бик зур файда. Без сезгә кычкырачакбыз. Без ялгыштык, монда бармагыз. Ләкин без ниндидер эш эшлибез. Без курыкмыйбыз. Ул 5 хәрәкәтне ташларга, ул 5 җырны онытырга, яңаша ниндидер юл эзләргә. Әлбәттә, бәлки без ялгышырбыз. Ләкин без каядыр барып чыгарга тырышабыз.